Сүлте авылында мәдәният йорты бер генә көндә бушап торганы юк. Монда актив рәвештә бильярд дөньясы дигән клуб эшләп килә. Аны Мансур Мөхтәруллин башлап җибәргән һәм бүген җитәкләп килә. Әлеге спорт төре белән ул бала чагыннан ук мавыккан була. 5нче класслар тирәсендә укыганда мәктәптән кайтышлай клубка керәбез дә Илдус исемле җегет белән бер класста укыйбыз инде. Шуннан соң җыештыручы кайтып китмәгән була, кереп бильярд уйнайбыз. Bir saat, 2 saat billard oynayalım. Şundan uğra billard oynayayım, şurayı tep oynadık. Şundan kadar biz bu yıl üstüne ikimizge mındağına gitmeyip indi. İde özümüzge billard üsteleşedik. Başiplik meşarikinden şarlar işledik de, belki yine billard üsteleşedik. Şunu İde özümüzün billard üsteli var kakildirdik. Belki yine razmirda indi. Эштән буш вакытларында Сүлтенең ир-егетләре шушы залда җыелып үз ара ярышлар үткәрә. Рус бильярды уенында осталыгын шумартада, зональ һәм республика турнирларында көч сыный. Мәдәният йортына ремонт эшләү белән Мансур абыйда фойега бильярд өстәлен кую теләге барлыкка килә. Хакимият ярдәме белән өстәл кайтып та төшә, бердәм тырышлык белән урнаштырылып та куела. Bir atında 10 günde ötmegendir. Уже КамАЗ машинасы белән төяп, бильярдчыларны кайтарып табыдылар. Шуннан соң без җегетләр белән җыелдык та, шушы җегетләр барса, бер сүзсез җигереп килделәр, аны җыярга да мәшәкатьле хәлсез әйберләр шуннан. Шуннан җыйдык, сразу бер көн эчендә малайлар белән җыйдык. Шуннан соң матур итеп, менә бар да тәртип белән яралар. Мансур Мөхтәруллин шушы ук авылда дөньяга килгән. Аның әтисе Әһәдулла Әхмәдулла улы фронттан җиңү белән кайта. Гаилә тергезеп 7 балага гомер бирә. Сугышта башыннан азагына хәтта 46 ел сугышта катнаша. Орден славы 2 степені орден славы булар. Ала за отвагу, за взятие Берлина. 1978 ел урак өсте. Мансур Әһәдулла улы комбайнда эшләп йөргән вакытта куркыныч фаҗигага юлыгып аягын югалта. 3 ай дәвамында Уфада дәваханәдә ята. Төзелгәч инде авылга 2 аякта үзем атлап кайтам дигән максат куя. Шунда ук протез эшләтә, анда йөрергә өйрәнә һәм чынлап та туган авылына ясалма аякта булса да үзе атлап кайта. Иң беренче үзеңне инвалид дип туймаска кирәк. Бу җир шарында минем күп хәлдә кешеләр бик күп тора. Мин инвалид дигән дибитәл дип үзең кимсетеп башта үзең кимсетмәскә кирәк. Мин үзем уйламыйм да инвалидмен дип. Булай минем бер аягым тездән югары юк. Аяксыз калып та бирешми тулы тормышын дәвам иткән Мансур Мөхтәруллинны ары табада сынаулар көтә. Тормыш иптәшен югалта, бала кайгысында татый ул. Әмма шулай да сынмый, сыгылмый чын ир булып кала. Тормыш сикәлтәләре аны чыныктыра гына. Барыбер җыгып калмам, эшләдем инде. Идеятоны мин күз алдына китерәлмәм. Алла сакласын, Алла күрсәтмәсен дигән идеятоны. Кеше кырында йөрсәм, миңа шушы клубта йөрсәм, кеше кырында булсам, кеше белән сөйләшсәм, ул миңа үзе яшәргә дәрт бирә инде. Бер үзе яшәп дөньясын көтә, мал асрый, бакчасын карый, мәктәптә качегар булып ташли Мансур абый. Клубта берәр чара үтәсе булсынмы, авылдашларның берәр йомышы булсынмы, һәммәсе аңа бара. Безнең мәдәният учагының иң оста, иң актив үзешмәкәр артисты. Ул һәрбер безнең үткәргән чараларда иң алдан оештырып йөреп, һәм инде сәхнәләрдә матур итеп җырлап, матур образлар тудырып, безнең спектакльләрдә, театрларда, драма түгәрәгендә дә бик телгә катнашып йөри инде. Шундый бар яктан да килгән булдыклы шәхес инде. Без аны авылда бик ихтирамлы кеше, үзе дә ихтирамлы да, игътибарлы да, һәрбер кешегә ярдәмчел. Аңа безнең исәнлек, саулык, тазалык һәм шушы авылыбызны матурлап, ярдәм кулын сузып, үрнәк булып, һәрберебезгә кирәк булып яшәсен дигән теләктә калабыз. Аңа зур рәхмәт барыбыздан.
Сәламәтлеге шикле булуга карамастан, таза кешеләр өчен чыдамлык, тормышны ярату үрнәге булып тора Мансур абый. Якыннары, авылдашлары хакына якты өметләр белән яши. Мине ике онугым бар. Алар өчен яшәргә кирәк димен. Аларны да әйбәтләр бергә тырышырга кирәк димен. Онукларым, балалар өчен яшәргә кирәк инде иң беренчесе. Бөтен кешенең дә ата-инәнең дә шушыдыр инде аның теләге. Кызым бар, киявем барлар, акыллылар эшләп йөриләр. Онукларым да бик акыллы. Мине кайткачтан карт әтәй дип әллә каян сагынып кайталар алар менә. Шулар өчен сәламәт булып яшәргә әле. Саубулашып та өлгермәдек, Мансур абыйга район үзәгенә алып баруын сорап, телефонына бер авылдашы шылтыратты. Менә шундый ачык күңелле, ярдәмчел кеше инде ул. Шулай булып калсын да, Мансур Мөхтәруллин кебекләр җирдә күбрәк булсын. Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.